Бердәм Россиялеләр сайлау нәтиҗәсе белән канәгать. Бүген төнлә үк штабта Россиянең төрле төбәкләре белән турыдан-туры элемтә оештырылган иде. Ил буенча партия иң күп тавыш җыя. Россиядә 49, Татарстанда 79%. Люди знают, что только единая Россия. Куелган бурычларны Бердәм Россия генә башкарып чыгасын халык белә. Сайлау нәтиҗәсе моны дәлилли. Без Татарстанда яшәүчеләрнең, сайлаучыларыбызның ышанычын акларга тырышачакбыз. Ышанычыгыз өчен рәхмәт. КПРФлар да нәтиҗәдән канәгать. Татарстан буенча да, ил буенча да алар икенче урында. Тавыш бирү гадел узды, тәртип бозулар булмады диләр. Существенных нарушений мы сегодня пока не получали. Сайлау барышына карата бер нинди дәгъвабыз юк, тыныч узды. Булган мөрәҗәгатьләр буенча оператив эш барды. Зур хилафлыклар күзәтелмәде. ЛДПРда узган ярты еллык эшчәнлеккә нәтиҗәләрне чыгаралар. Бу сайлауда республикада партия беренче тапкыр 3нче баскычка күтәрелгән. Бу халыкның ышанышы диләр. Без җирдек районнарга, безнең 43 район, шәһәрләр, безне беләләр. Шуның өчен менә без все время 4нче, 5нче, 6нчы урыннар алайык. Менә шул выбор Государственный думага хәзер менә алдык 3нче место. Новые люди яки яңа кешеләр партиясенең Татарстандагы штабында тавыш бирү нәтиҗәсен онлайн күзәтәләр. Партия яңа, моңарчы 8 төбәктә парламентка сайлауларда үз көчләрен сынаганнар. Дәүләт думасына сайлауда беренче катнашулары. Иң ким 5% тавыш җыеп, ил парламентына үтәләр. Партия яңа кешеләр Дәүләт думасына керә. Без уйлыйбыз, һәр кешегә Российской Федерациясында, Республика Татарстанда әйбәт була. Рост партиясенең Татарстандагы рәисе Олег Коробченко бүтәнне йокламадык ди. Бу кампания барышында нык эшләдек, үзебезне күрсәттек ди. Наша партия, она узко заточена на... Безнең партия урта һәм кече эшмәкәрлеккә, бизнес өлкәсенең мәнфәгатьләрен яклау буенча эш алып бара. Безнең партиядән Дәүләт думасына депутатлар сайланды. Бизнесны борчыган мәсьәләләрне алар аркылы хәл итәргә тырышачакбыз. Штабларда әйтүләренчә, ярты ел дәвамында зур хезмәт куелган. Хәзер сайлаучыларның гозерләрен үтәү буенча эш башланачак. Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.